Дорогие друзья, уважаемые гости, сегодня мы собрались на зональный этап 8-го республиканского фестиваля самодеятельных исполнителей среди ветеранов Республики Татарстан «Балкыш. Сияние». Этот день посвящен вам, людям с богатым жизненным опытом и мудростью, с открытым сердцем и с большой душой, с огромным оптимизмом и жизнелюбием. Смотришь на наших артистов самодеятельных, жить хочется. Потому что от них солнце сияет, вот как солнце они сияют, улыбаются. Поэтому у фестиваля будущее есть. Глядя на нас уже вслед за нами, в те годы еще начали в других регионах России проводить. Мы дважды, даже трижды были в Москве, в Волгограде выступали с своими лауреатами. И вот нынешние лауреаты, надеемся, они будут выступать в год 80-летия Победы. Уже через год получается, то есть в 25-м году получается, так ведь? Поэтому желаю удачи всем артистам нашим самодеятельным, всем жителям Кукпарского муниципального района. Мен бұл фестивальда 3-ші тапқыр қатнашам. Быйыл енді менә көбәйдек, үземнең төркемем бар, биючи кызларым бар. Әлхәмдүлиллаһ. Без бүген инде көч сынашырга дип түгел, күңел ачарга, рухи азык алырга килдек. Бу Балкыш фестивальләрен көтеп алабыз шуның хәтле. Менә мине эштән китүемә 5 ел булса да, мин әле һаман ырдыкта, һаман җырлыйм. Шуның белән яшибез. Рәхмәт. Жырланачак җырым матур булсын, тыныч булсын, имин булсын дөньялар дигән бик актуаль тема. Башкарып чыгарбыз дип өметләнеп калабыз. Шулай бит, кызлар? Без Саба районыннан килдек. Мин Фазылова Рузалия Ибрагимовна булам. Безнең ансамбльнең исеме Гөлбакча ретро җыр ансамбле дип атала. Ансамбль 10 елдан бирле эшләп килә. Безнең ансамбльгә күбесенчә без тәрбиячеләр, укытучылар йөрибез. Бик теләп, бик яратып йөрибез. Һәм инде төрле конкурсларда катнашырга яратабыз. Менә бүген дә Балкыш фестиваленә катнашырга дип бик сөенеп, шатланып килдек. Өлкән яшьтәге, әле инде үз көчендәге кешеләр өчен Балкыш ансамбле, менә Балкыш фестивале бик кирәк дип саныйм. Чөнки без инде өйдә генә ятырга түгел, менә шулай кешеләр белән аралашырга, үзебезне күрсәтергә дигәндәй, бер-беребез белән тәҗрибәләр уртаклашырга тиеш дип саныйм мин. Yaşlık yulaşa yüreğimde sıyır uyattın Morlar sayide faydalı başım Jırlarım güllen minni yuvattın Morlar sayide faydalı başım Jırlarım güllen minni yuvattın Üskelen yollarımla bulunlarım yıllarım Sizde doğdum, sizde üstüm Lakin sizde olmadım Моя темноглазая, где Володе, где Володе, где в доме, где резной по лесам. Где же моя темноглазая, где Володе, где Володе, где в доме, где резной по лесам.